Сайлаулар безнең үтте тыныч. Узган төнне участок комиссияләрендә йокысыз үткәрәләр. Инде иртәнге 11-гә беренче нәтиҗә әзер. Бу юлы республика халкының активлыгы 70%-тан артык. 5 ел элек узган сайлауда ул 80% була. Активность безгә караганда, конечно, тәбәнәк регионнарда бар и әзрәк күбрәк регионнарда бар. Башка избирательный кампаниядан теге отличиеләр бик юк. Иң югары күрсәткеч Чүпрәледә 98%, икенче һәм өченче урыннарны Апас белән Ютазы бүлешә. Шәһәрләр арасында Түбән Кама алдынгы, анда сайлауга 80% халык килә. Республика халкының күпчелеге Бердәм Россия өчен тавыш биргән. Всероссийская политическая партия Единая Россия 72,43%. Политическая партия, Коммунистическая партия Российской Федерации 10,74%. Шул рәвешле парламентка партия исемлеге буенча Бердәм Россия белән КПРФ уза. Калганнары 5%-ны җыя алмый. Әмма аларның бер мандатлы округлардагы кандидатлар яхшы нәтиҗә күрсәтә. Бу исемлектә ЛДПР, Гадел Россия һәм Рост партиясе вәкилләре бар. Димәк, Дәүләт Советы күп партияле булачак. То, что касается результатов предварительных по нашим одномандатным округам, значит, выборы по всем нашим окружным комиссиям состоялись. Все они признаны состоявшимися. Мидхат Шаһиәхмәтов сайлауга килгән һәр кемгә рәхмәтен җиткерде. Хочу поблагодарить наших избирателей, которые вчера пришли на избирательные участки. Ул билгеләп үткәнчә, мобиль сайлаучы хезмәтенең дә роле зур була. Аннан 32 мең кеше файдаланган. Киләчәктә сайлау участокларын цифрлашуы да ихтимал ди ул. Минемчә, безнең республика бу экспериментка әзер. Безгә кирәк булыр беренчедән безнең сайлаучыларга информация әйтергә, менә ничек анда сайларга, ничек анда кая керергә, нинди портал аша тавыш бирергә. Сорауларны быел комиссия кайнар линия телефонына кабул итте. Гадәттәгечә сайлау үпкәсез дә булмый. Кичәгенә бер фиркадан 62 мөрәҗәгать килгән. Алар шунда ук карала. Участокларда 28 меңгә якын күзәтүче эшли. Все представители из наблюдателей с правосвящательного голоса все участвовали при подсчете голосов. Не только при подсчете голосов, они очень активно наблюдали и в день голосования. Татарстан Дәүләт Советының президиум утырышы инде бу җомгага, ягъни 13 сентябрьгә билгеләнгән. Парламентны яңартылган составта кайчан җыелачагы нәкъ менә шунда хәл ителергә тиеш. Рәмзилә Гафиятуллина, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.